Күңел бакчам ошык булды. Минем барысына да. Кирген берерсе гүлін алды, кызыгып матурлыгына. Кирәк булса да алдылар, кирәкмәсә дә тартты. Һәр бер кирген әдәм анда үз күңелен юатты. Чәчәкләрен өссәләр дә бакчасы бушамады. Киресенчә, тармакланып, ул ныгый гына барды. Суда сипмәделәр аңа, таптап үткәне күп булды. Таң чыгына да сөйенеп, бакчам чәчәккә тулды. Гомер иткәндә аңладым, күңелнең капкаларын барысына да ачу кирәкми, белеп торып таптарын.